Bismillahirrahmanirrahim. Biz үзебез дә катнаштык, шунда катнаштык. Бу шараны әзерләргә дә булыштык. Чөнки анда китаплар таратылды. Мәгълүм булганча бездә китаплар, иске китапларыбыз шактый күп. Без берничә китабыбызны тәкъдим иттек аларга, Мәрҗани хәзрәтебезнең китаплары. Бу фатва ул күптән кирәк иде. Чөнки төрле низаклар чыга мусульманнар арасында, әһле суннат алар кемнәр? Хәзер инде шул чарада бер карар кабул ителде, анда зур галимнәр катнашында Шейхул Азһар, Азһарның баш ректоры, аннан соң Египетның муфтие, башка илләрнең муфтиләре килде, Иорданиянең муфтие катнашты, Сириянең муфтие катнашты. Шактый 200ләп зур галим катнашында бу фатва кабул ителде. Әһле суннат, ягъни суннитлар, кыскача гына әйткәндә, кто такие сунниты, яисә русча әйткәндә, традиционные мусульмане. Бигрәк тә Рәсәйшән. Инде шундый карарга килдек. 4 мәзһәбтән берне кабул иткән, ягъни Ханафи, яисә Шафиғи, яисә Малики, яисә Хамбали мәзһәбне кабул итеше. Икенчедән акыйда буенча Ашарит яисә Матуридит булырга тиеш. Аннан соң хакыйкый тасаввуфны кабул итәргә тиеш, ягъни кабул итмәсә дә каршылык бирмәскә тиеш дип карар кылынды. Чөнки традиционный ислам дип һәрберсе сөйли, нәрсә дигән беркем аңламый. Инде хәзер инде рәсми карар бар кулыбызда.